Шулган авылы дигән төшенсә, төягендә туып тамыр ныгыткан кешеләр өчен үтәлә кадерле. Авылда матур йорттар калкып сыга. Кешеләр зауыклы итеп дөнья көтәргә тырыша. Илесендә дан, ил тышында ханалган кешеләре менән дә горурлана бу төбәк халкы. Иң мөһиме бында милли әдәп көчле, рух какшамаган. Бүген тормыш программаһы Тәтешле районының иң зур һәм матур авылларының береһе, күп һанлы бәйгеләр еңүсеһе Тәтешле районы Шулган авылында. Үзенең талантлары белән, үзенең уңган кешеләре белән, үзенең активлыгы белән аерылып тора башка авыллардан. Саклый мине, яклый мине, әнкәмнең дугалары. Профилактический осмотрлар иң беренче чиратта тора безнең алда диспансеризация. Закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Махсус хәрби операция башлангач, безнең клубта да үзгәрешләр булды. Тәтешле районы Шулган авылы Гәрәй урман ырыу башкортлары төбәге. Шулган район үҙәгенән кала иң зур авылларның береһе. Бүген бында 1000-дән ашу кеше яшәй. Шулган авылы 1700 елда барлыкка килгәнендә тарихи чыганаклардан караган вакытта һәм монда беренче Исмак дигән кеше килеп урнашкан һәм шушы авылга нигез салган. Авылның исеменә килгәндә инде Шуган дигән сүздән бу барлыкка килгән. Монда тирә-як таулардан агачларны тәгәрәтеп төшереп, Шуган сүзен Шулганга әйләндергәннәр. Шулган авылы безнең Шулган авыл советы биләмәсендә 5 авыл бүгенге көнне безнең шушыларның 5 авыл арасында Шулган авылы халкы буенча да иң күбе, халык саны буенча инде бүгенге көнне Шулган авылында бик күп милләт халкы яши. Татарлар, башкортлар, үзбәк, мари, удмуртлар бердән булып, бер семья булып, Аллага шөкер, матур итеп яшибез. Фаҗигале вакыйгаларда авылны читләп үтмәгәннәр. 1906-1931 елда монда бик котышкыч пожар була, янгын чыга. Шуның аркасында 81 өй юкка чыга. Әмма соңыннан халык тырышлыгы белән авыл тергезелә һәм аякка бастырыла. Авыл елдан-ел көчләнә. Һәм инде аның бүтән менә шушындагы йортлары яңадан тергезелеп, кешеләр инде аучылык, малчылык, кортчылык белән шөгыльләнә башлыйлар. Шулган халкы борындан үзләренә лә, башкаларга ла талапсанлыгы белән аерыла. Улар матур яшәргә, тырышып эшләргә ярата. Безнең авылның халкы бигрәк тә эшкә тырыш, хезмәт сөючән. Шул вакытта культураны да, сәнгатьне дә еракка куймай. Авылның һәрбер йортында дисәк тә гармон бар. Һәрбер йортында дисәк тә моң яңгырый. 2020 елны иң яхшы муниципаль берәмлек конкурсында без инде Шулган авыл советы биләмәсе 2нче урынны яуладык. Аннан соң инде Алтын бишек конкурсында 3нче урынны яуладык. Сәламәт авыл конкурсында катнаштык, иң матур авыл конкурсында катнаштык. 2020 елны инде Аяк авыл конкурсында катнашып, районда иң беренчеләрдән булып инде 3нче урынга лаек булып 2 миллион грантка ия булдык. Һәм шуңа инде менә дигән балалар мәйданчыгы эшләнде. Нинди генә эшләр башкармаһын, кешенең ирдәге иң яваплы вазифаһы ата-әсә булу. Шулгандың уңган килене бер артлы 2 ул. Альвир менән Ансар һәм кызлары Камелияга гомер бүләк итә. Әхмәтхановтарның дөньяһы ялт итеп тора. Иптәшемне армияга узатып, армиядан каршы алып, шулай дөнья курып җибәрдек. Безнең дөнья көтүгә 15 ел булды. Шул 15 ел дәврендә безнең 2 малайыбыз, 1 кызыбыз туды. Балаларны без үзебез кебек тәрбияләп эшләйбез бергәләп. 6-7 курайбыз ай, бергәләп курайбыз, салар булша. Олы малайыбыз безнең бию түгәрәгенә йөри, биергә ярата. Район буенча биергә йөриләр. Ансар улыбыз спорт белән занимация итә. Шаңгы, әле зарница уенында районда мактаулы урыннар алып кайтты. Камилиябыз сүрәт төшерергә ярата. Бии, җырлай. Эшләп үссеннәр, бәхетле булсыннар, безнең
тату семьялар құрсынlar. Ирмен тигән ире юнен табып йортын да һала, балларын да бынамын итеп тәрбияләй. Эштән күп нәмә юк бит хәзер. Ә хезмәткә, лаеклы тормыш көтүгә төп этәргез тырышлык, эшиярлек. Ленар менән Әлмир Әхмәтхановтар был һүҙҙәрҙе тормошы, йәшәү рәүеше менән раҫлай. Бұл өйне яш ғаилә программасы субсидия бирелде. Шуның белән бетереп, өзебез акчаларын өстәп бетереп чыктык. Каз, 2 партия бройлерлар, үрдәкләр алабыз. Былтыр 100 каз алдык. Мин үзем камыр эшләре белән мәшгуль киләм. Авылдашлар сорауы буенча манты, пельмень, тәйекмәкләр, бауырсак, тухмач кисәм. Минем өчен тормыш яме балаларым, гаиләм. Тормыштарында тәвәккәллек ярылып яткан 3 балалы йорт иман, сәламәт рух һәм тырышлык белән һугарылган. Кызыл кирбестән һалынган котлы йорт 5 кешене тормыштың ыгы-зыгыһынан һаклап, яклап торган ышаныслы кәлгә булып тора. Монда талантлы халык яшәй. Эшсөяр гаиләләрдән инде Султан Гараевларны әйтеп китсәк була, Шайхатаровларны, шуннан соң Усмановларны, укытучылар гаиләсенә килгәндә инде менә Суфияровлар, Шакирьяновлар, шушы гаиләләр белән авыл безнең дан тота инде. Бүгенге көнне безнең Шулган авыл советы биләмәсендә 80-нән артык проектыбыз бар. Шуларның инде барысы да үзебезнең туган җиребездә, үзебезнең Шулган авылында башка менә шушы Шулган авыл советы биләмәсенә караган авылдан чыккан кешеләр, шушында яшәгән кешеләр тарафыннан эшләнелә. Шуңа күрә миң рәхмәт инде шушы Атайсал проектында катнашучы үзебезнең авылдашларга, үзебезнең якташларга. Алар инде бик күркәм объектлар тергезделәр бүгенге көнгә һәм бу эш инде бүгенге көнне дә дәвам итә. Шулгандар кемдеңдер килеп ярдәм кылу худырын көтеп утырмай. Үзләре оешкан рәвештә кәңәшләшеп эшкә тотына. Юкты бар итә. Авыл саралары матур байрамга әверелә. Хатта төбәктең төрле һөнәр ияләре милли ризыктарын да югары осталык белән бешереп, файдалы кәсепкә әйләндерә. Гүзәл заттар тырышлыгы менән авылы данын яклай. Мин Шулган кызы фармацевт булып эшлим. Менә авылда яшәп, шушы үзебездә булган милли ризыкларны конкурсларда күрсәтеп, авылыбызның данын таратып, балаларга онытмас өчен аларга бездә милли ризыклар дип аталган ашлар пешерәбез. Вак бәлеш, кызыл иремчек, кыстыбый, шәңгә. Менә башка якта аны бауырсак, чәкчәк дисәләр, без аны тош дибез. Бүген сезгә аны эшләп күрсәтеп, тәмләп чәй ичеп карарбыз. Менә мин алдан камыр эшләдем. Камыр йомырка, он һәм чеметем генә тоз. Башка бер нәрсә дә юк. Камырны йомшак кына итеп басабыз һәм шулай бәләкәй генә әвәләп шаршыклар ясайбыз. Башка якта бу ризыкны майда газ өстендә пешерсәләр, бездә моны духовкада пешереп алалар. Кул аркасы белән кисәбез, салкын майга салабыз. Хәзер духовкага пешерергә куябыз. Духовкада тышларны 10 минут тирәсе былгатып пешереп торабыз. Тышлар пешкәч, суытып баллайбыз һәм өеп бизәйбез. Менә шулай. Шәйләрегез тәмле булсын. Бүгенге көнне авыл советы биләмәсенә караган җаваплылыгы чикләнгән Крупская исемендәге авыл хуҗалыгы райондагы Натуля республикада иң билгелеләрнең берсе. Бүген алар кыш вакытында 267 кешегә эш урыны бирсә, җәйге көзгә язгы чорларда инде 300-дән артык кешегә эш урыны бирә. Сөт, ит, җәйге вакытта инде кымыз җитештерәләр.
социаль приют, врач табиблык амбулаториясы, урта мектеп, балалар бакчасы һәм индивидуаль предпринимательләр белән ачылган кулинария магазиннар, сәүдә нукталары байтак. Тәтеши районы Крупский исемендәге авыл хуҗалыгы предприятиеһы республикала киң билгеле. Хуҗалыктың 7500 гектар ере бар. 278 кеше эшләй. Шуныһы һөйнесле. Бөтәһе лә урындагы халык. Тап уларның көндәлек тырыш хезмәте яхшы күрһәткечләргә ирешергә ярдәм итә. Предприятиенең бер бүлеге Шулган авылы биләмәһендә урнашкан. Biz 1500 mal şu отделениеда, 400 baş sağım sıyırı, bugün 5 tonna 600 süt alabız gündelik şu firmada gana o gündelik iş firmaga şuşunda jıyılıp sütler uzatla 18 tonna satabız. Zavutlarga uzatабыз. Bizning общий firmada mında 40 kişi işley специалистлар bilen. Un doyarka основной 8 группа бар, ikisi подменный. Зарплата әйбәт шул 25-30. Заманса корылмалар 5 ферма программаһы сектәрендә алынган. Малдарды кыш дөрес асрау һәм вакытында ашату һаулыгында да сагыла. Хуҗалыкта башмактар ел әйләненә тышта асык һавала тора. Предприятие Шулган авылының төп таянысы ярдәмче һала. Атайсал проекты сектәрендә хуҗалык матур башлангычларга канат куя. Bizning Ataysal proyekti boyunca 20'den artık proyektimiz var. İngilizce bizning şişmeler işlenu, köprüler düzüyoruz. Şulganda ana tugul, Koşak'ta da, Garbaş'ta da. Sponsorskiy помощьлар оказывает bizning Al Sovetana texnikалық yardım etəbiz. Yoğun ayıl bayramlarında yol karşılayın etəbiz. Merapiriyatiylərə oxşalata yardım etəbiz. Türlü yarışlarda, subotniklarda oxşaltana түгел, техника белән ярдәм итәбез. Бүгенге заманда авыл советы аксаһына гына яшәүе, биләмәләрдә төзекләндерүе мөмкин түгел. Гранттар алу өчен мотлак конкурсларда катнашырга, тәкъдимдәр индерү белән бергә эш күрһәтергә кирәк. Шуга ла тәвәккәл шулгандар республика бәйгеләрендә катнаша. Уңыштарда төз. Biz her вакытта да гөрләп сабан туйлары үтә, башка ярышлар үтә. Кайда гына барсак та, Айык авыл, Алтын чишмә, башка конкурсларда, җир бәйге конкурсларында һәм спорт ярышларында без һәр вакытта алдынгы урында булдык. Шуның аркасында мин авылым белән горурланып яшим. Шулган авыл советы биләмәсеннән безнең 25 егет шушы махсус хәрби операциядә катнаштылар. Шулган авылыннан инде барлыгы 10. Олар инде барысы да шушы җирдә туып үскәннәр. Ата-аналары шушы авылда бүгенге көнне яшәп яталар. Без инде шушы Шулган авылында яшәгән, авыл советы билмәсендә яшәгән бүтән халык белән нинди генә өлкәдә эшләсәләр дә, кайда гына яшәсәләр дә, без аларга кулыбыздан килгәнен барысын да эшләргә тырышабыз. Олар белән бер рәттән инде җиңүне яңар якынайтуга тырышабыз. Мәдәният йорты күңел асу урыны гына түгел, халыкты рухи җәһәттән байыткан, авыр вакытларда кешенең күңелен күтәргән, яшәүгә дәрт биргән урын. Шулгандар ил кисергән вакыйгаларды бергә лаеклы кисерә. Батырлар һәйкәле граниттан салынган, анда алтыннан исемнәр язылган. Авыл халкы безгә бик булышалар, ярдәм итәләр. Алар сет үрегә киләләр менә, Уйыкбаш, Бияләй, гуманитар помощьта бик ярдәм итәләр. Шулай ук без шәмнәр эшләйбез, окоп шәмнәр эшләйбез. Ничек булдыралабыз, шулай булышабыз. Бию түңәрәге бар безнең, Өмет бию төркеме. Анда минеке 10 бала йөри. Алар белән шулай ук патриотик биюләр өйрәнәбез, биюләр биебез, һәрбер концертны бизибез. Вокал, безнең Гәрә буе вокал ансамбле. Шуннан умелые ручки бар. Фольклор, сөйлән бию, фольклор түңәрәге бездә эшләп килә. Дулкаларның күңелемнән югары югалганы, саклый мине, яклый мине, әнкәмнең дулкалары.
өзебезнең битараф булмаган авылда апаларыбыз белән шушы махсус хәрби операциядә катнашкан солдатларыбызга шу сугыш явында үзләрен якларга, саклар өчен бетте эшләйбез. Аларның эшләренә инде шундый бәлки генә без дугалыклар кыстырып, үзебезнең куллар белән тегеп, үзебезнең теләкләребезне, шушыларыбызны кертеп эшләйбез инде. Җирдә дә, күктә дә аларны сакласын Ходаебыз дип белән дуга язылган инде. Сарьян, Фиданур, Салават. Üçüncü de var armaya kadar varsılar. Kolxozda eşlediler. Özleri tilep gittiler. Armiyaga bizning avulda armiyaga barmagan yigit kaşıtlı sanamadılar bir tane. Onun için var abizatını bizning harbiy vuruş ne uta abizatını dep koyabız endi özümüz. Kim saklar? Yigitler saklar ateş tuğan elini. Alarning izgi vuruşu. Yana ol bankomatından uzattılar. Bizge aytmadı. Uringana sen enikaşım karına baram deyip gitti. Gitken. Bilmeyde kaldı. Bilmeydik de gitkenin. Bilmedik. Ulgeçkine işittik. Soğuşta halap bulgan. Avuldaşlar rahmet görgen her birisi kaygılarga ortaklaşa söyle sorarsalar. Soğuşka gitken balalarının ata-analarına, balalar içenimin ailelerine, atası, anası kırına qaytuların jеңip, qaytuların tiler idim. Шулган табиб амбулаторияһында эшләүсе ак халатлылар авыл халкының сирләрен искәртүгә зур игътибар бүлә. Өлкән яшьтәгеләрнең, яңа туган балаларның өйләренә йөреп, хәл-әхвәлләрен белешә, тәүлектең кайһы вакытында мөрәҗәгать итһәләр дә баш тартмай. Шулган амбулаториясына барлыгы 1353 өлкән яшьтәге кешеләр керә инде, анда трудоспособный халык 842, калганы пенсионерлар. Профилактический осмотрлар иң беренче чиратта тора безнең алда инде диспансеризация. Диспансеризацияга безнең 590 кеше норма бирелгән инде. Без аны елда үтәп, җиренә җиткереп, кешеләрне карап, аларга кирәк назначениялар биреп, исследованияларны үткәреп, шуның өстендә эшләйбез инде. Шулган авылы белем усагында Мәгариф милли проекты буенча үсеш нөктәһе табигый гыйльми һәм технологик юнәлешле үҙәк эшләй. Агрокластар 2022 елның 1 сентябрында асылган. Язмышын ер менән бәйләргә теләгән егет һәм кызларга дәресләрне бүгенге авыл хуҗалыгы җитәкчеләре алып бара. Безгә хәзер бүгеннән специалистлар кирәк, механизаторлар, хуҗалыкта эшләй торган, малчылыкта эшләй торган специалистлар кирәк. Занятияларда үткәрәбез, сөйләйбез, әйтеп үткән практический занятияларда кызыксындырабыз инде. Мин төрле олимпиадаларда катнашам, биология буенча, русский, шуннан төрле фәннәрдән, инглиз телендә бик яратам, шуңарда катнашам. ОБЖ олимпиадаларында призер булдым быел. Һәм 1 ноябрьдә мине Уфага чакырдылар, чөнки мин победитель булдым. Лучший ученик агроклассов 2023 елныкы. Бүгенге көндә без механизаторство внеурочкаларында укыйбыз. Дин Данисович безгә төрле темаларны аңлата. Очень интересно безгә аны тыңлау. Үзебезнең авылыбызда Крупская хуҗалыгын практика итәбез. Очень хорошо заметно. Глаза или с одной стороны. Шулган орта мәктәбендә соңгы елларны бик күп үзгәрешләр булды. 2021 елны үсеш ноктасы үзәге ачылды. 2022 елны агрокласс. Агрокласс буенча Башкорт дәүләт аграр университеты белән һәм Крупская авыл хуҗалыгы предприятиесе белән хезмәттәшлек итәбез. Бу проект авыл хуҗалыгына кадр мәсьәләләрен хәл итәргә, яшь белгечләрне җәлеп итәргә мөмкинчелек бирәчәк. Безнең укучыларыбыз дәрестән тыш мәктәптә, мәктәп бакчасында эшлиләр, төрле тикшерү эшләре башкаралар.
әти-әниләре белән җәй көне басуларда эшлиләр. Шулгандың музыкаль, йырсы, моңлы авыл дигән даны бар. Был юкка түгел. Шулганда Тәтешле музыка мәктәбенең филиалы эшләй. Мәктәп оркестры сыгышы һәр сараның биҙәге. Музыка мәктәбенең филиалы инде 1989 елны создаваться ителә. Шуннан башлап менә Аллага шөкер инде эшләп киләбез әкрен генә. Менә кларнетлар, саксофон, труба, баритон и уларның инструментлары инде. Музыка мәктәбендә дә яхшы укыйлар, и нидә общеобразовательный мәктәптә дә гел дүртле бишле билгеләренә генә укыйлар. Мин музыкаль мәктәбенә уже 7нче ел йөрим. Һәрбер концертларда катнашам. Музыка минем гомерлек юлдашым. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь берет... Иманлы, нурлы авыл олшылган. Борын төбәктең ике мәсете булган. Бүген изге йорт авылдың иң матур ерендә урынлашкан. Манаралы мәсет юлга сыгышларда одатып, килүчеләрне сәламләп булдыра. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Мәчетне без 2004 елда башлап, 2005 елның 19 январында мәчетебезне ачтык. Мәчетебезнең ябылганы юк. Гает намазында аш су үткәрәбез шушы мәчетебездә. Халыкларыбыз, дин әһелләре, дежурда торганнар, үзебезнең менә иптәшләребез жыйылышып шушы мәҗлисте зәр итеп үткәрәбез. Киләчәктә дин дәресләре керәчәк. Аллаһы бирсә. Шул дин дәресләре керә башлагач, мәчеткә уже намаз укырга кызларыбыз да, җегетләребез дә йөрүчәк. Шулгандың төҙөклеге хәстәрле хужалар кулында булуы әллә кайдан күзгә ташлана. Асфальт юлдар, күркәм йорттар, матур кыймалар, биләмәнең йөҙөк кашы булган еңү паркы, балалар өсөн уен, ял майданы, барыһы ла ошонда көн иткән шулган халкы өсөн. Бүгенге көнне санап та бетереп булмас инде. Яшь гаиләләр, оста гаиләләр, алар бик күпләр. Мин 40 ел шушы авылда укытучы булып эшлим. Әллә кайларга мине чакырсалар да, мин бер вакытта да ымсынмадым. Әти-әнием шушында, шушы авылныкылар һәм бүтән гомеремне балалар тәрбияләргә багышладым. Ни өчен дигән вакытта беренчедән үз хезмәтемне яраттым. Авылны яратуны сөйләсе дә юк инде. Һәр вакытта да аның халкына изгелек китереп, үземнең эшемне җиренә җиткереп эшләргә тырыштым. Авыл культура йорты янында инде ял итү үзәге нә тотынырга җыенабыз инде, башларга, төзергә җыенабыз. Бу инде ябык сына белән шушында ял итү урыны булачак. Әлеге вакытта инде без район башлыгы грантын яулап алдык. Менә бүгенге көннән башлап инде без авылыбызның үзәгенә видеокамералар куячакбыз инде. Бу инде без шушы төзегән, без халык белән төзегән шушы территорияны саклау, яклау өчен һәм әлбәттә инде халыкның үзен саклау өчен бер зур эш булып тора. Тормыш асыл нәрсәдә инде. Мин үземнең эшемнән күрәм беренчедән, гаиләм, быел гаилә елы бит инде, гаиләмнән ям табып, балалар, онуклар сөйенешенә шатланып үзем яшим. Һәм башка кешеләрнең дә авылда яшьләрнең матур итеп дөнья коруларына, семьялары ниндидер уңышларга өлгәшүенә, авыл шундый уңышларга өлгәшкәнгә, районның шундый югары күрсәткечләргә өлгәшүенә мин сөенеп яшим. Һәр нәрсәдән ям табып